Тәүлекнең хәерле сәгатьләрендә ялкынлы сәламнар юллыйм мин Туган тел телеканалының сер итеп кенә тапшыруның алып баручысы Роза Хәйруллина. Дуслар, без бүген сезнең белән беренче тапкыр Уфа шәһәренең балалар филармониясының матур залында. Һәм шулай ук тышкы кыяфәте, ичке дөньясы белән дә, иҗат иткән башкарган җырлары белән дә матур, шибәр, талантлы автор башкаручы Илнар Гилманшинның беренче тапкыр оештырылган сольный концертында, дуслар. Сер итеп кенә тапшыруы сезгә мавыктыргыч репортажын чын күңелдән эшләргә кереште. Бары тик безнең тапшыруда гына эксклюзив кадрлар, иң матур мизгелләр. Һәм без аларны сезгә тәкъдим итәбез. Шуның өчен экраннар янәшәсенә якынрак килегез, дуслар. Бик кызыклы булачак. Туган тел сер итеп кенә. Рәхмәт. Кызганга бейин хәзинә, Хотайымның бүләге, кабул булсын ихлас булган, әти-әни теләге, син нәфис түгел, син мәхәббәт. Дуслар, менә үзегез күреп торасыз, без инде сезнең белән әле сәхнәдә үзебезнең сәяхәтебезне башлап җибәрик дисәк тә була. Менә әле залга инде бераз гына безнең иртәрәк килгән тамашачыларыбыз кирип утырганнар. Әле безнең ярты сәгатьләп вакыт бар тамаша башланырга. Нәрсәләр бар монда? Нинди кызыклы әйберләр күрсәтергә була икән монда? Әйдәгез җыр сүзләрен карап китик әле. Бу инде әлбәттә Илнарның менә әйтмәс син авыр сүз әйтергә кирәк. Илнар күптән түгел генә үзенең репертуарына бик күптәннән күңелләргә кирип калган көчле матур җыр Ризан Хәкимов иҗат иткән җыр әйтмәс син авыр сүз дигән җырны яңаша, заманча стильләштереп үзенең репертуарына алды. Менә шуның сүзләрен күрәм монда. Кыз бала дигән җыр менә аның сүзләре, дуслар, әйтергә кирәк. Тагы да шундый бик матур эчтәлекле көчле җыр. Моны инде бәйрәмнәрдә дә, хәтта әти кеше үзенең кызы белән бию мизгеле бар бит инде шундый туй тантаналарында, дуслар. Шул вакытларда бу җырны яңгыратсаң бик ошый бу халыкка да, кәләш белән әти кешегә дә. Шуңа күрә бүген дә бу залда Аллаһы буйырса Илнар үзе иҗат иткән һәм инде башка композиторларның җырларын да ул бүген тамашачыларның күңелләренә җиткереп, Алла берсе чын күңелнән башкарыр дигән ышанычта калабыз. Әлбәттә аңа уңышлар, чөнки бүген аның тормышында, дуслар, вакыйга. Чөнки Илнар Гилманшин үзенең беренче сольный концертын баш калабыз Уфада бүген үзенең яраткан тамашачыларына тәкъдим итә. Мин уйлыйм, бүген бик рәхәт, бик күңелле, бик шәп булачак. Шуның өчен сез дә Туган тел телеканалының сер итеп кенә тапшыруы экраннары алдыннан китмәгез. Безнең белән бергә булыгыз. Дуслар, гримеркаларга кызыклы сәяхәтне без инде башладык. Әйе, без бүген яңа сарайда, балалар филармониясе сараенда репортажны дәвам итәбез. Яшь талантлы автор башкаручы Илнар Гилманшинның концертыннан репортажны карап утырасыз, дусларым. Менә бу гримеркада безнең берсеннән-берсе шибәр кызлар, алар биючиләр дип безгә әйттеләр. Үзләрен карарбыз әле ничегрәк биерләр икән. Матурлыкларына, булай кыяфәтләренә караганда бик матурлар, бик талантлы кызлар ашаганнар. Ә монда инде безнең Илдус Валиев ул шулай танылган алып барыш. Сәлам, Илдус. Сәлам. Ничек синең кәефләрең, хәлләрең бүген? Шөкер, дулкынландыра, әзгенә, шулай кәефләр, настрой әйбәт, Аллага шөкер. Нәрсә өчен дулкынлансың? Менә Илнар үзе алып китеп бара куядыр. Куяп барасың, нәрсә ул? Нәрсә бу? Ни, кунакларга күчтәнәч. Күчтәнәч, күчтәнәч календарьлар менә. Өр-яңа ачылмаганда. Шулаймы? Әйдәгез бергәләп ачып карыйк әле. Нинди күчтәнәчләр икән монда? Безнең Илнарның яраткан тамашачыларына әзерләнгән күчтәнәчләр.
Бу матур календарьларны һәрбер Илнарны котларга килгән, бүләк тапшырырга килгән кешегә бүләк итәсез. Роза, сиңа да берне бирәбез. Обязательно, мин бик шатланып кабул итәчәкмен. Алла белсә. Гомумән ничек хәлләрең синең дип дәшим әле мин Илнар. Хәлләр Аллага шөкер. Менә ярты сәгатьтән концертны башлыйбыз. Беренче шахсан концерт. Ниндидер генә дулкынлану да бар. Но дулкынлану булырга тиеш. Дулкынлану булмаса, ул инде дулкынлану булса, ул концерт яхшырак үтәчәк. Алла берсә, без шулай дип, шундый теләктә, шундый ниятдә калабыз. Алла белсә, амин амин шулай булсын. Әлегә инде без Илнарны озатабыз. Куядыр үзенең эшләре белән чыгып китә гримеркадан. Без инде әйдәгез дуслар бергәләп сезнең белән сәхнәгә бераз гына сәяхәт ясап алыйк әле. Әйдәгез. Туган тел телеканалы сыр дип кенә тапшыру. Мин Роза Хайруллина белән дуслар һәрвакыт бергә булыгыз. Безнең белән һәрвакыт кызыклы. Һәрвакыт сезгә эксклюзив кадрларын без күрсәтергә әзер. Дуслар, менә үзегез күреп торасыз, Илнар Гилманшин инде матурлана, бизәнә, төзәнә, сәхнәгә чыгырга. Как будто жених дия әле ул. Как будто жених әйдәгез әле шуннардан сүзне башык чынлап та бик күп яшь кызларның күңелен яулаган шундый чибәр, талантлы егетләребезнең берсе бит инде тиз генә тотты да менә хәй дигән сөйләнде дә куйды. Хәзер ничәләрен теге кызлар? Теге кызлар Һаман язалармы Илнар? юк, но алар да кияүгә чыгам. Үзең как жених дип әйткәч, шуңа гына бу сорауны бирдем инде әлбәттә. Аллага шөкер, сине котлап китәбез шундый матур вакыйгаларың белән. Иләнде ул бик матур, акыллы, үзенә ошаган чибәр тормыш иптәше. Алды Ирина исемле, без аны сезгә күрсәтеп китербез әле. Кызлары туда аларның, шулай бит Аиша. Шөкер, Аиша кызыбыз дөньяга килде 12 июньдә. Ул инде кызыбыз туу, мин обычно әтиләр малай тусын диләр. Ә мин электән кызым туса ярар дип шуны теләдем. Худайның амин дигән чагына туры килде. Кызыбыз дөньяга килде. Күзләреңнән күренеп тора, әлбәттә әти булу бәхете, сүз белән дә тамашачыларга җиткерик әле менә. Нәрсә үзгәрде тормышыңда синең кызың барлыкка килгәч? Тормышта урыс телендә әйткәндә ответственность көчәя. Уже тормыш турында, дөнья турында, гаилә турында ныграк переживать итә башлыйсың. Ул кыз әле кулда гына йөртсәк тә, бишектә генә йөртсәк тә, укыта башлагач, соңга институтларга биргәч, ничек булыр икән дигән уже шул уйлар башта йөри. Но переживать итү бар. Ни өчен дигәндә, гаиләнең башлыгы ул әти кеше, башта да минем өстә. Шуңа күрә кызның киләчәге дә ул инде мин уйлыйм, минем өстә һәм дә инде Иринага караганда да ответственность миндә көчлерәк. Шуңа инде мин ныграк башларга тиешмен бу турыда. Әлбәттә инде мин ышанып калам. Барсы да яхшы булыр. Кулдан килгәнчә инде без инде Алла берсә барсын да яхшы итәргә тырышырбыз. Алла берсә, амин амин. Шулай булсын. Һәм минем менә шушы кызың тууы да бәлки сиңа шундый көч илһам биреп җибәргәндер. Илнар, менә быел әле гастрольләреңне районнарда, кайбер зур авылларда гына башлап калмадың, Уфа шәһәрендә сөйләдең быел. Кинәтрәк булмадымы бу? Әллә инде алдан уйлап йөргәнеңме? Юк, Уфа шәһәре минем өчен ул инде ничек дип әйтим? Туган ягым кебек. Уфа ул инде мин монда Уфада хәзер 13 ел. Районга да ул хәтле хәзер кайтып йөргән юк. Менә ял көннәренә генә атна саенда булмый кайтып кына киләбез тиз генә. Ну инде минем күпчелек вакытым Уфада. Уфа тамашачысы, Уфа халкы минем өчен инде шул хәтле якыннар. Ниндидер дулкынлану барыбер бар. Дулкынлану булырга тиеш. Мин алар алдында имтихан биргән кебекмен. Менә 1 ел сезонны йөридек. Менә шуңарга без инде нәтиҗә ясап куйган кебек, менә әлеге концертны эшләргә булдык. Монда инде бар яңа программадан җырлар, былтыргы программадан җырлар, былтыргы программадан җырларны күбрәк тә кертәбез. Ни өчен дигәндә, Уфа тамашачысы әле безнең беренче сезон концертын күрмәгән иде. Шуңа Алла бирсә, бүген барсы да яхшы булачак. Гримеркада бик кызыклы дигән сүзләрне еш әйтәм дуслар, чынлап та үземә дә көтелмәгән хәлләр, көтелмәгән шундый күренешләр күрергә еш туры килә. Менә мәсәлән, менә бик шулай ук талантлы, көчле баянистларның берсе Руслан Мөхәммәдиев үзенең чәчен чип-чиста саф су белән матур иттереп тарый. Нишләп алай итәсең син, Руслан? Әйдә әле син нәшек син белән хәерле кичтә кара әле менә 1-2 минутка шушы матур камерага. Далеко до воды ходить. Кешири. Вот
Все, что есть, все, что имеем, тем мы пользуемся, так и выкручиваемся. Борақтан кімнекедер болған. Безнеке юк мыни? Бар ул. Юк, сен ишек әйтәле шул сорауга җавап бирәсең. Илнар Гилманшин төркеменә бүгін генә килдеңме чыгыш ясарга? Әллә инде син аның белән гастрольләрдә йөрисеңме? Bizim данный дуслар бит. Поэтому помогаю. Ошемсез сиңа иҗат. Конечно. Молодец, тырышмай. Монда безнең менә концертның алып баручысы Илдус Валиев пөхтә итеп, матур итеп үзенең матур, иң яхшы сыйфатлы кәчтүмен киеп маташа. Шулай күп синдә кайсын киергә дә белмисең дә, Илдус. Күп Аллага шөкер. Сиягымны киергә булдым әле. Ну, синең гәүдәгә әйтергә кирәк инде теге костюм табу авыр түгелдер, әллә инде киресенчәме? Детский мир бар бит хәзер, Аллага шөкер, шуңа күрә метрда 60-тан шул детский мирдә киенәбез инде, кешегә әйтә күрмәгездер. Юк, бу бит сер, без барак серләрне ачабыз. Сер булып калсын, саумысыз, сез кем буласыз? Мин зритель. Тамашачы, гримерка ниша бирисез? Акырда Илнар кунакка. Гримерка ниша бирисез костюмнар белән? Илнарның костюмын ташыйм. Шулаймы? Сез әле Илнарның костюмеры да дип атала. Исемегез ничек булды? Идел. А фамилиягыз? Нургалин. Идел Нургалин дуслар, тамашачылар. Аңлагансыздыр инде күп икәнен. Ярый, без сезгә хәерле кичләр телибез. Гомумән Илнар турында бер ике сүз әйтеп китсәгез, бүген бит инде аның беренче Илнар турында коротко, мин аны не как музыкант, не как певец, а ул минең друг. Бергә укыдык. Училище искусств. Он да баянист, мин да баянист, поэтому он не певец, и я не певец. Мы музыканты. Шуңа гына кунакка сакыргач килдем, мына бит үй ташарга, торт ташарга, фрукт ташарга, чәй эчәргә. Рәхмәт. Не певец дидегез, җырчы түгел дидегез, аның менә җырлар башкарганы сез гомумән ошыймысың? Әлбәттә, ул шундый үзенчәлекле, теге современный дип әйтәгендә подход, в общем, креативный. Рәхмәт сезгә җылы сүзләрегез өчен. Күрешербез әле Алла бирсә. Рәхмәт. Син бер ай егете. Бер айның урта мәктәбен тәмамладың. Аннан Уфага килә. Мин беләм, син бер факультеттан икенчесенә күчтең. Менә шулар үзең барсында кыскача сөйләп китсәң безгә. Әйе, тумышым белә, бер ай районы Мулла авылы егете. 9-нчы сыйныфка хәтле мин инде укыдым авылда. Шул ук мезгилдә укырга туры килде. Районга йөреп, 8-нчы, 9-нчы класста музыка мәктәбендә. Уфага килер алдыннан әзгенә ниндидер белем белән килергә кирәк инде дип, шулай дип уйладык. Уфага килү белән мин иң башта кирдем Уфа педагогия колледжына, номер 2. Анда 2 ел укыдым. Анда инде укытучылыкка укыттылар. Шул ук мезгилдә мин инде аңлап калдым. Училище искусствка, сәнгать училищесына күчкәндә ничектер үземә якынрак итеп алдым. Колледжда да барсы да яхшы, укытучылар көчлеләр, аларга да рәхмәтлебез. Училищеда инде анда барыбер минем өчен музыканы ныграк бирделәр. Менә шул училищега карата мин инде үземә белемне күбрәк алдым. Шуңа күрә мин инде барлык үземнең укытучыларыма да чиксез рәхмәтлемен. Җыр буенча килгәндә мин укыганда Гөлбаянга гына укыдым. Җырга килгәндә җырга мин беренче курста җырлый башладым, беренче тапкыр. Менә зур сәхнәгә ул инде мине Резван абый Хакимов җыр белән чыгарды. Инде баян белән без инде иң башлап эшли башлаганык Илмир Газизуллин төркемендә. Мин инде ул җырчыларга һәммәсенә дә чиксез зур рәхмәтлемен. Аларга инде эшләрендә уңышлар теләп калам. Һәм дә хөрмәтем бик зур. Менә инде Алла бирсә, бүген концертта да күрерсез минем остазларымны, мин кемнәр төркемендә эшләгәнмен, алар инде килделәр, хөрмәт итеп, аларга чиксез зур рәхмәт. Бу дуслар Илдус Валиевның шундый бәләкәй генә чемоданы бантиклар белән син буларның барсында бүген киеп чыгарга әзерләнәсеңме? Бүген икесен генә киям, менә безнең шул костюмга килсәм. Беләсеңме, Илдус, сыр итеп кенә тапшыруы 3 елдан артык инде репортажлар эшләйме, әмма дә ләкин мин мондый күп санлы бантиклар салынган чемоданы бер кеше дә күрмәгәнем. Хәтта ки бик күпкә синнән озынрак артистларда да көчлерәк дип әйтәсем килә теге гәүдә ни буенча инде, формасы буенча. Син яратасыңдыр мондаймы? Яратам, шул төсләрне яратам да, бүтүнесен дә киеп өлгереп булмый, теге костюмга карата киергә тырышасың. Шуңа күрә кайдан ниндине күрәм, алырга тырышам. Бу теге
ничәдер еллар дәврендә җыелган бантиклардыр инде бит. Бір 5-6 ел жиылғандыр. Значит, мен 5-6 ай күпме костюм алмаштырған деген сүз бар инде. Шулай, демәк тамашачылар, сез шундай нәтиҗә ясагансыздыр инде. Алай былай Илдус Валиевның шундай юмор сөйләгәннән соң аңа нәрсәләр бүләк итәсегез килсә, сез шикләнмичә, ике дә уйламыйча аңа берәр бантик сатып алып бүләк итсәгез була, шулай бит? Әй. Хөрмәтле тамашачылар, мин әле үтә дә бик талантлы аранжировщик, композитор янында басып торам. Сез аны күпләрегез танығандыр. Әйе, Илдус Давлянов. Хәерле кичләр сезгә. Хәерле кич. Илнар Германшинның концертында күрүебезгә без сезне шулай ук шатбыз, чөнки әле Илнар концерт барышында да әйтеп китте. Бик күп җырларына сез аның аранжировка язасыз икән. Мин беләм сезгә бик зур чиратлар. Илнар белән сез ничектер җиңелешисез. Ул тизенә барып яздырып кайта. Моның турында үзегез нәрсә әйтер идегез? Илнарны мин күптән беләм. Чөнки бергә укыдык, бергә студент чакларда, бер общежитиедә яшәдек. Шуңа күрә без аның белән күптән дус инде, 10 елдан артык бер-беребезне беләбез. Һәм безнең тандем әйбәт эшләргә. Җырларны иҗат итеп бергә аранжировкасын ясап, бергә яздырып шулай итеп эшләйбез. Сез тиз бер-берегезне алмыйсыз, әйе? Әйе, тиз. Сүз куертулар, килеш. Әйе. Спол словом булсын. Менә аның репертуарында сезнең күңелегезгә иң ошаган җыр нинди җыр? Иң ошаганын менә ничектер әйтә алмыйм. Миңа барсы да һәрберсе үзенчәлекле, үзенчә якын һәрбер җыр. Илдус, менә буламы, сез бит инде җырны бергә иҗат итәсез, әйме? Менә сез тоясызмы, бу җыр хит булачак, бу җыр менә халык мәхәббәтен яулаячак дигән шундый менә тоемлаулар бармы сезнең күңелдә? Ничектер без аны сизәбез инде, кайсы җыр ныграк, кайсы җырга клип төшерергә, кайсы җырны раскруткага бирергә дигән уйлар була. Нәрсәләр теләр идегез? Гомумән менә сез Илнарны аның талантының ни дәрәҗәдә икәнлеген, җырлар башкаруның нинди дәрәҗәдә икәнен аңлыйсыз, күрәсез, чөнки сез күп артистларда эшлисез. Киләчәген Илнарны ничек итеп күзаллыйсыз? Киләчәген мин стадионнар җыер дип уйлыйм. Моны чын әйтәм. Чөнки мин аның иҗатына, талантына ышанмасам, мин аның белән эшләмәс идем. Чын әйтәм. Шуңа күрә бик талантлы егет, бик гади. Һәм инде шундый егет булып калуын телим мин аның. Дуслар, сәхнә арты һәрвакыт серле, сихри дип мин еш әйтәм. Но бүген монда магический сихрилек, дуслар. Карагыз әле. 1, 2, 3. Нинди матур утлар, нинди матур кызлар янында мин басып торам. А как называется ваш образ? Снежная королева. Снежная королева. Менә аларның башларында нинди матур таҗлар да бар, дуслар. Һәм инде алар Илнар Германшинның беренче җырына биргә чыгачаклар. Кызлар, уңышлар телибез сезгә. Рәхмәт. Minnem nazarım yaşanır, günlerden yaktasın. Minnem şuşa süzülerme, karşı giler kaysasın. Sen bilirsin minde bilen, durmuş yani dünyada. Tügene bir ol bayma başa, tügene bir ol manzarada. Sen bilirsin minde bilen, durmuş yani dünyada. Tügene bir ol bayma başa, tügene bir ol manzarada. Ufa! Ниһаят безнең бердән-бер һәм кабатланмас барыбызның да яраткан Илнарыбызны Уфада беренче шәхси концерты. Әйдәгез аны бергәләп котлыйбыз. Мин Илнарның якташы буларак менә үзем концерт булган кебек итеп борчылдым. Инде беренче башлангач та менә шундый рәхәт, шундый тыныч, шундый рәхәт энергетик менә тыңлыйсы гына килеп утыра. Менә чын күңелдән рәхәтләнеп ялтып кайтыйк әле бүген барыбыз да.
Илнар сыңа енді ортығында тағы да юғарырақ өлер жоларға тілейм. Бұл сенің бірінші жынды қиып адамың бірінші гіне болып қалмасын. Алар тағында көп болсын. Біз сені har vaqt шулай поддерживай етербіз. Бүгін енді залда сенің әкеніңді башылып, алар да сенің үшін бек зор ғұрырлық хисі кешіредір. Аларына түгіл мен де сенің яқташым боларақ сенің ғұрырланам. Қай керек шушу өзінде болған сихри энергетиканы, ешкірсіздікні һәм саф көңіліңді сақлап қал. Таза бол. Яқташылар, тұрайлар. Міне бүгін сіздің білен әлі бір матур еттіріп, жиылышқаш, біргәләшіп, жырлашып, бейішіп, күлішіп, сірләшіп, шәйнәшіп. Бірге шыматыр бейлем өткәрі бідей мұшанып, әлі кәйді қәммәгізге де көңілі ел сағатлары тілеп, концертімізді дәруан бітеміз. Hürmetli dostlar, İlnar Gilmanşin konsertinden reportajını biz devam ederiz. Hem sizin karşınızda İlnar Gilmanşin'in yakın dostu, şulay yok siz tanıgan talantlı muzikant Rafil Musin. Hayırlı kişiler Rafil. Hayırlı kişiler Razı. Sen misiniz? Sağ olun, biz big şalbı seni bugünkü şuşunu matur beylemde kururga. Sen İlnar'ın kutlarga kildin mi? Eydeli özünün his kişirişlerin bile İlnar'ga nindi münasebette sen başsında söylep gidelim bizge. İlnar'ın bugün ben Şinkin bilen kutlarga kildim. Anın bugün birinci konserti Ufa'da, başkalı Ufa'da. Hem beni Şinkin bilen kutlayayım. Biz İlnar bilen indi 4 yıl boyu okudık. Ufa Sanat Училищесinde. Bizden birge okudık, birge dost bulup, birge gastrollarda köp yerdik. Hem de indi bugünkü günde nasıl etesim kile, esenlik, sağlık, tazalık, gün baylığı, gayle eminliği, hem işteki işlerinde zor konuşlar, hem icadı yumuşak durun. Min bəxtli, şuna yaptı günlerim, şav şeşekə kumeligenler, minin bəxt günlerim, gerek tügel altına, gerek tügel gümüşü, sindirdirge verdirgenin adigenir. Gümmen fikrini aytıp giteli İlnar'ın konserti nişek bara senin için bugün? Ну, во-первых, прошлый волнительно. Ильнар Ганатович бизге да, как бы biz bir yıl уже birge эшлибиз. Bir yıl birge түгел, эшлибиз bir yılга. До этого нык көп birge эшлибиз. Шуңа биринчи концерт, анда нык зор волнение, миңарда да, Ильнарда да. В общем, концерт үзүн айбет жакшы тута. Олунда тута ала деп айтасың келем. Мен ошо бик айбет барар. İlnar'ın kişi bularak tasvirlap giteli mine. Nindi kişi senin için İlnar Gilmanşin? Ну, биринчиден айтып кеткенimче биз экинчи курстан бери бирге. Биринчи аклап, как жакшы дус деп айта алам. Бүтүн шотлукта да, койгода да деп айтсак, койго болгон жок эми. Аллам да кылсын. Но бүтүн яклап, айбат энди дус яклап, жакшы дус. Нак тырыш, өзүнүкүн добиваться ете турган киши. Так что Алла берсе, зор үллерге деп ышанабыз. Deydi rahmat. Gülnar, Niye çıktın öyle? ben şırıra deyişti gülüm şırıra durup gitti. Eli bine zırlanan vakitte bir bomba kırdı da bine. Siz işlerken monsuz jırlar jırlaysız. Tapar beyip durgan, halıklı da beyip durgan bir jırığız yok mu deyip bine et ornuna tüstügüp шығып кетті. Şuna шығып жетtim ağay. Ey Xudayım, şapka söyle bitti. Şırlar, senin böyle dərtlere yok mu? Dərtlere tıpırdap beyip durgan. Kırgendir mi yep durmansı bilmeyin, senin sizge bir şanış yok. No indi, бей тұрған артисттар көп бет андайлар. Біздің мына шындайлар жырлар. Но енді мен өзімнің биін өзім аңламайм, тамашашылар ғұмумен аңламайлар. Но енді сен өзің бей көрсетсең, бәлки. No, бейок бек барына төгілем де кәнішті. Маған енді бір бауырдыңда yok. Мына біздің бітті татар, башқұрт халқы бей тұрған қойларда үйрейлер. Бір движение енді оны білмеген şey yok. Мына шыйды. Мұны бұны күшілер білем. Ана текке кәне башлайсың. Ана бұрғалай башлайсың. Міне, бұлары да келіп шықмаса бір универсальный бар, мына шылай түртек тұрасың. Мына мұны жасаң бұның халық жылы қышық бар. İldoz, birincisi benden bula. No indi son üçlüsü senden. Білмейм. Мен ауылданып айттылар. Уфа халықтан секетіп те болмай, бейсәңіз өзіңіз бейгіз дейділер. Мен шуға шықты. Ufalar beymiler mi? Ufa! Мына Уфадан үш күнен шу тұрады.
Хөрмәтле Туган тел телеканалының сер итеп кенә тапшырым тамашачылары, без әле залда утырабыз, тәнәфес бара. Һәм инде тамашачылар арасында без Илнар Гилманшинның әтисе һәм әнисен очраттык. Һәм мин бу очрашуга бик шатмын, бик бәхетлемен. Хәерле кичләр сезгә. Хәерле кичләр. Ничек үзегезне хис итәсез? Бүген сезнең улыгызның беренче Уфада шәхсән концерты. Идегез әле үзегезнең хисләрегезне ортаклашып китегез әле. Бик дулкынланган идек башта. Концерт башлангач, тамашачылар бик җылы кабул иткәч, тынычландык. Горурланып утырабыз, бик шатланып, сөенеп утырабыз. Сезнең гаиләгездә ике ул бит инде, бит Илнар олысы һәм кечесе бит инде, бит менә алар ничектә бер-берсенә охшашлармы? Менә уларыгыз турында сөйләп китегез әле. Бер-берсенә бик охшашлар дип әйтмәсем, Илнар музыкальный кеше бит инде, Айнур противоположный, алар икесе ике төрлерәкләр. Былай Айнур үзе дә җырны ярата ул. Җырлап ишеттергән юк, конечно, ну былай җырлар тыңларга ярата инде. Икесе бер төрле дип әйтә алмасам. Илнар менә холкы буенча кайсыгызга ныграк охшаган? Әнисенәме, әтисенәме? Миңа охшаган. Димәк, холкы буенча нинди әйдәгез менә тамашачыларга сез әти кеше буларак сөйләп китегез әле. Үткерлеге белән, кыюлыгы белән рискованный зур уңышлар телибез улыбызга. Алдагы тормышында, алдагы иҗат юлында тулы заллар, бәхетләр телибез. Менә сез гомумән килешәсезме, ризалыгызны бирдегезме аңа иҗат юлын сайлаганга? Бирдек. Риза булып бирдек. Менә үзегез әни кеше буларак әйтегез әле, аның репертуарында сезнең күңелегезгә иң якын җыр нинди җыр икән? Әниләр турындагы җыр, әти әниләр турындагы җыр. Менә ул җырларын иҗат итә дә һәм сезнең белән уртаклашадыр инде, бит фикере, сез ничек сезнең мөнәсәбәтегез нинди аның җырларына? Сез үзегезнең бәягезне әйтәсез, менә бу җырың булай түгел, улым, бу җырыңны булайрак эшләргә кирәк дип. Әйтәбез, әлбәттә әйтәбез. Иң беренче ул безгә тыңлата җырларын. Әйе. Бәләкәй чагыннан аны әнисе җырларга өйрәтте инде. Авыл булгач, авылда туып үскәч, бит инде көтәләре, көтүдә җырлап йөриләр ялар. Мин бик көтүгә чыга алмыйм иштә булгач. Шулай итеп җырлаталар, бәләкәй чактан ук. Кычкырып җырлап йөриләр инде көтүдә, әнисе җырлаталар. Димәк, Илнарның җырлау сәләте сездән килгән? Юк. Юк, алай димәс идем. Юк. Сезнең әтисе моңлы җырлый. Менә бит дуслар, әкренләп кенә серләр ачыла. Димәк, әтисе Илнарның җырлый, җырларга ярата. Әнисе җырларга өйрәткән, баянда уйнау таланты кемнән икән? Баянда да әтисе. Димәк, сез дә баянда уйныйсыз? Уйныйдырым, хәзер инде Илнар уйный башлас. Бик уйнамыйм да, уйнасым да килми дә дип әйтим, дилек уйныйдырым. Бик нык теләгән бар минем баянда уйнап, артист булмасам да яхшы иттереп Илнар кебек мин хәзер уйный алмыйм. Шуңа мин балама биргәнмендер дидем дә шулай. Табигать бит инде, белмим, әйтәлмим. Бик уйнасым килми хәзер. Ярый, без үз чиратыбызга сезгә рәхмәт әйтәбез җавапларыгыз өчен һәм инде шушындай холкы белән дә, тышкы кыяфәте белән, ичке кыяфәте белән дә шундый саф күңелле, изге бала үстергәнегез өчен сезгә рәхмәт. Хәзер инде дуслар, сезнең каршыгызда Илнар Гилманшинның тормыш иптәше Иринаның әтисе һәм әнисе. Сезгә дә хәерле кичләр телибез. Хәерле кичләр. Ничек сезгә бүген кияүгезнең концерты дип сорыйм инде? Бик яхшы, бик матур концерты. Яхшы концерт. Менә шундый серләрне ачып китегез әле безгә. Сезнең кызыгыз Илнар белән очраша башлагач, сез нинди хисләр кичердегез? Мин хисләр, яхшы хисләр кичердек. Аның иҗат кешесе, аның һәрвакыт юлда, гастрольдә булуы сезгә ниндидер менә теге русча әйтәм сомнение инде. Ничектер шундый уйлар килмәдеме башыгызга? Ну, әзрәк килде инде, анда уйлар булды. Ну, үзе аңлагач, үзе Ирина риза булгач, без риза инде. Илнарның холкында сезгә иң ошаган ягы кайсы ягы? Русча әйтмәкле, беришне башласа, бетермичә ташламый, целеустремленный. Ул бәләкәйдән, иннәтәдән килгән дип уйлыйм мин аны. Максатка ирешүчәнлеге сезгә ошый инде Илнарның, шулай бит? Әйе. Илнарга теләкләребез шул, заллары тулы булсын, тамашачылары яратсын. Шушы теләкләрен заллар тулы булсын. Атайлар бабайлар, бар эшендә булдыралар. Авылда
Янып, пішіп, сәхнәдәге шығышын тамамлап келіп кірді. Әлі бізді гримеркаға Идел Нургалин. Нешек сәхнәдәге энергия, бүгін залдағы энергия нешек сеңа? Бұл хәтлі мен тирләгәнем жоқ ені. Вообще, мына Илнардың концертына оның тамашасы айырылып тұра деп айтырға керек. Шундай энергетика, шундай дәртлілер, бейдер, қышқыралар, ерлайдар, шауыра. Вообще, яқшы, шәп. Менә сен залныха үз күзләрең белән күрдең бит инде, әйме чамаладың азрак яшь аудитория күбрәк мәле инде олыраклар күбрәк килгәнме? Әйтергә кирәк, балалар да бар, яшьтәр дә бар, урта яшьтәгеләр, олы яшьтәгеләр. Монда бөтен кеше бар. Менә 5 шундый уникаль теләк белгертәле Илнарга нәрсә телисең? Иң беренчесе мин уга хаулык. Уңыш юлдаш булсын дим. Чөнки уңыш буга бар берсе булмый. Хаулык, уңыш, мөхәббәт, тырышлык һәм һәр вакыт илһам килеп китә. Хөрмәтле тамашачылар, сезнең каршыгызда Илнар Гилманшинның тормыш иптәше Ирина. Ирина, хәерле кичләр сезгә. Хәерле кичләр. Мин уйлыйм инде телеэкраннарның теге ягында Ирина бик күп кызлар хәзер якынрак килделәр. Бик күп апалар да шулай якынрак килделәр. Карыйга әле нинди икән соң безнең шундый шибәр, талантлы Илнар Гилманшинның тормыш иптәше икән дип. Чынлап та шундый кызлар мәхәббәте бик күп кызларның мәхәббәтен яулаган егетнең күңелен яулау авыр булдымы сиңа? Әйдә сүзне шуннан башлыйк. Авыр булмады вообще. Ул үзе минем белән танышкан, языштык инде. Шуннан соң концертта Кашан таныштыгыз? 3 ел таныштык инде илек. Шуннан соң йөрдек 2 ел и туй булды инде. Нәрсәсен менә син нәрсәсен ошаттың Илнарның? Тышкы кыяфәтен мәле инде теге аралашкач аның холкы ошап киттеме? Урысча әйткәндә инде ул бик щедрый, добрый. Йөргән чакта инде бу бит инде кызлар инде аны ценит. Урысча әйткәндә ну, ул инде бигрәк добрый инде. По отношению ко мне, может быть. Ник инде ул үзе добрый, ул тырыш кеше. Ул аның тырышлыгы белән менә бүгенге концерт булды инде, аның тырышлыгы белән. Мин анарга инде уңышлар, тулы заллар телим. Ул безнең инде гаиләдә фундамент. Без Аиша белән аны бик яратабыз, хөрмәт итәбез, горурланабыз, бик яратабыз без аны. Ирина, барыбер дә бит инде сәхнәдә без артистларны артист буларак күрәбез. Сәхнә артында да күрсәтергә тырышабыз без үзебезнең тамашачылар өчен артистларыбызны. Өйдә алар барыбер дә башкачарактыр, әйме? Менә Илнар ул өйдә чын булай менә кеше буларак, ничек син аны тормыш иптәше буларак әйтеп киттең. Әйе, ул сезнең таянычыгыз. Тагын нинди якларын әйтеп киттең аны? Ул гаилә өчен үлә инде. Бүтән нәрсәне безгә тырыша бирергә. Актив кеше, бик актив инде. Ну, әзрәк кызу да була инде. Менә кызганда, әйе, менә шушы ягын дирәк тә ачыклабрак китәсе килгән, безләр тискәре якларын, әйме? Без бит инде барлык серләрне ачабыз. Ул кызганда Ирина, син нәрсә эшлисең аны сүндерер өчен? Молчу инде. Молчу, әзрәк вакыт үткәч, үзе ул оставать иткәч инде үзе килә. Ну, как бы бер-береңә аңлап инде шулай. Менә теге комплиментлар еш әйтәме? Әйе. Бүләкләрне еш бирәме? Әйе, бүләкләр еш. Менә җыр иҗат итүдән башка, сез гаиләсе белән булудан башка, гомумән сез кайларга йөрергә яратасыз? Нәрсәләр белән, спорт түре белән я берәр шөгыльләнәсезме? Ничек? Ялларыгызны ничек үткәрәсез? Без дуслар белән инде природага барабыз, инде шашлык, потому что Илнар шашлык ярата. Шулай ук инде театр Нурга барабыз. Анда йөрибез инде. Йөргән чакта да анда постоянно йөрдек без. Машинада йөрибез, Уфада шулай. Шашлык дип әйтеп киттең, Ирина, нәкъ сорыйсым килгәнен киләсе сорау итеп, Илнарның иң яраткан ризыгы нинди ризык? Син әзерләгән. Кыстыбы, манты. Кызлар кычкыра, егетләр сыздыра, Уфа!
Kızlar oturgan kelişine deyimiz. Поехали. Kızınızga bek de матур isim kuşkansız. Ayşe kim söyledi? Kimin tilagiydi bu? Biz ikevlep indi onu söyledik. Şunday aktiv dep aytib ketdi Irina. Şu xatlik Ilnar bilan biz tantanalar olib barganda biz şunday aktiv jitiz şinatda ide mene сиңа aktiv ravishda uy ishlarin ishlaganda bo'lishami Ilnar? Bo'lisha, men og'riqli shokda u butun izanlari juvgan, terzani da juvgan, u internetda da qo'ygan ularni. Ay, borsin ishlarini ishlagan, u ishlaydi. Butun narsani bo'lishaydi u. Sening Irina Ilnarga qarata bir nindi zorlaudың so'zingda yo'q. Sen uni yoratib, maqtab, aning nindi bo'lganina rizo bo'lib qana yashaysan endi, David. Albatta. Anlaşıldı. Irina, amına barmı yazuvchi qizlar, mana senga balki birinchi yozgan internet hozir bek shap ishlayib bitingda bizning onday ishroqlar bo'lgani yo'qmi? Bor endi, albatta. Aslida yurgan shokda endi u bo'ldi. Men bilaman endi uning ishi bu нормально в общем реагирован. Көнләшмисеңме? Birinchi vaqtda endi bo'lgandir. Hozir yo'q endi. Men ularga ishonam, поэтому Allah bersa barsa da yaxshi bo'lsin. Irina, sizga aytganlari bormi? Siz mana qiyofatlaringiz, yuzlaringiz bilan Ilnar bilan shoshqan deb. Ayy, bor, ko'p kishi aytadi. Bizga chet elda bo'lganda biz tigi obuy, opa bo'lib как будто yuribmiz endi. Biz endi sizning oilangizga muhabbat tilaymiz. Bir-biringizga bo'lgan hurmat, ehtirom hislarini saqlab qoling'iz. Ham endi sen Ilnarni Alloh bersa, motor jilar ijod etirga har vaqt ilhomlantirib qana tursin o'zing muhabbat, nozlaring bilan deb ishonib qolamiz. Rahmat, amin. Şiratdagi bo'laklarini, shasha gullamalarini tutib kelib kirdi grimyorka aylar Gilmanshin. Kayflari nechik Ilnar? Kayflar вообще super просто. Tomoshachi o't, shulxatli jilib qarshi olasiz. Rahmat, Ufa, rahmat. Shunabda biz de zalda da bo'lib qaradik, sahnada da shulxatli energiya yoqishdi, chunki sening mana ko'ngil turlaringdan chiqqan ixlos energiya ol. Ilnar, mana o'zing ijod etgan jillarında ish boshqarasin bu programmangda. Umuman sen turmushingda necha jir ijod etding? Men ijod etgan jillar bek ko'p, 50 dan ortiq, ammo lekin ana endi boshqa jirchilarda jirlaylar. O'zim jirlagani 120 dan ortiq o'zimniki. Ali ko'pisini endi mening yaqin do'stim Ilduz Davlanov menga jirlar ijod etib, ko'p aranjировкаларni u ishlab berdi menga. Onun uchun do'stima cheksiz rahmat. Hamda shuluk mezgilda rahmatimni aytib o'tam. Mana ali ishlagan, birga ishlagan Turkimdagi yigitlarga, qizlarga, ular просто super. Mana shunday rahmatlar, gul rahmatlarga o'qib turgan yigiting do'stlar. Ilnar, mana birinchi ijod etgan jiringni sen xotirlaysizmi? Qachon bo'ldi u? Nechik keldi u senga ilhom, u ijod jimishi? Birinchi ijod etgan jirim u mening училищеда o'qiganda birinchi kursda edi. Men endi Rizvan Hakimovning jirlarini bek yaratib tinglaydim. Uning endi nechik yozganin mana shulay kuzatib, qarab, shunga Rizvan abidan primer olib, mana shundan jirlar ijod eta boshladim. Birinchi ijod etgan jirim ul men birinchi kursda o'qiganda bo'ldi, училищеда. Ismi tak yolg'ishmasam Avul turundaydi. Mana narsa kerak senga ijod etish uchun. Mana ilhom kerak deymiz bitindi biz ham. Sen endi holatda senga mana jir ijod etishlarga keladi. Ул инде үзеннән үзе менә автоматизм белән баян кулга алына да, hamda jir үзеннән үзе иҗат ителә. Менә минем шулай. Җиңелме сиңа бу эш бирелә? Ул көненә карап. Кай вакыт ул погодага да даже карый. Dostlar. Illar, mana гаиләң бар, гаиләң белән бик матур аралашып киттек. Әмма гаиләң, иҗат, тагын нәрсәләр белән шөгыльләнергә тырышасың тормышта. Мен инде күбрәк инде менә концертларга вакытны бүләбез. Һәм дә инде гаилә буш вакытта, әлеге вакытта мен инде кызым белән күбрәк вакыт булырга тырышам. Буш вакыт булса.
Dostlar, zalda bek yaxşı energiya, kişiler qol shababi. Elnar sahnada qizlar o'zining motor tusli yoqti qizil kostyumlari bilan. Rahat dostlar. Bugün hasır yaşamalı, bizim kadın birlik. Kapı buluşurla başlar, yakıt dilekli birlik. Bugün hasır uyla varsa, yüzdege kaldırma. Hayırlı kişiler sizge. Hayırlı saatda, hayırlı işler. Nişik haller, nişik keyifler, konsert üşüyümü sizge. Başta üşü bu turadi, ha kızdık, Allah'a şu şep konsert, dertli konsert, İmran'ın jırlары, jırlata bite. Şonkara biz bik şartmız bugünkü motor beyramda bulubuzga. Ay rahmat. Mirhat, amına İlnar Geymanşı'nın repertuarında senin ko'ngilingga eng o'xshagan jir neydi jir ekan o? Mana nechigala o sizlar. Mana shu aytadigan qarash. Bu Mirhat shayinda do'stlar, ana onlarga kerak ay. Men sizlarni tinglab turaman, azarsiz kendirga olsang, ana shu. Men bütün jirlarda shu, bütün sizlar dertli, mana tigi anilar turunda jiri bigirak da mana ko'ngil o'tib kelaturgan bo'ldi, shunga men istiqolda anilar turundagi jiri, shunga Allohga programmada hali konsert bor ekan. Tuttaptırırız. Mirhat, amına sen nechik ko'z oldina keltirasan Ilnar Geymanşı'nın ijod turmushin 10 yildan so'ng? İjod turmushin men o'ylayimcha bayanan to'xtamas. Bayanda üzdirir hamındır. Men hali ko'z oldina keltiraman. Shundan so'ng yaltiroq kulmaklar, qisqa shalbarlar, shashin soriga bo'yab, uzun etib o'stirib, qop-qora ko'zni kiyib, mana shulay etib bitirgan ihop zalda endi ko'z oldina kelar. 80 yoshlik qizlar, hamında 13 yoshli qizlar butunisi birga bo'lacaklar, butunisi mana shulay zajigayt etib o'tirishacaklardir deb o'ylayman. Shundayroq ko'z oldina kelaydi. Mana sen shu qattiq moshni etib, yillar ishlatib, soqsar ishlar. Bular jiberir ama izdirib. Sen benim fikirler bilan. Güzel конечно. Men bilumcha siz qo'ylar bilan do'st ayb et. Do'stmiz, hatto men yillarning to'yinda olib bordim hali. Olayganam. Oo. Skryt reklama. Shunday baxt yilmaygan Mirhat Gaysinga qiziqib ta qo'ydim hali. Rahmat Mirhat, shu unikal javoblaring uchun har vaqtdag'icha. Rahmat. Dostlar, mana tomoshachilar orasida biz Ilnar Geymanşı'nın bir tug'an inisinde uchratdik. Sog'misiz, xayrli kishlar. Sog'misiz, xayrli kishlar. Nechik sizga bugun mana o'zingizni Ilnar obuyingizning konsertida tomoshachi etib tuyu? Bek aybat bo'ldi, konsert ushadi, Allohga shukr, aybat o'tdi. Birinchi konsertlar kelajakda da shulay aybat qarshi olsinlar tomoshachilar. Tug'an bo'laroq mana obuy bo'laroq sizning uchun Ilnar nima kerak u? Obuy bek yaxshi obuy. Gil поддерживает, gil bo'lisha, yordamchil. Men uni bek уважайтам, yaratam. Obuyga endi kelajakda to'la zallar, o'ngishlar tilayman, barda aybat bo'lsin. Hürmetli Ufalılar, hürmetli tomoshachilar, hürmetli kelgan qonaqlar. Sizga cheksiz zo'r rahmatlarimni yetkazim kelar. Shul xatli zo'rladingiz. Men bu xatli durustini aytganda kutmagan endi. U xatli kuchli olqishlaringiz, u xatli jala tilaklaringiz. Men endi bugun o'zimni tvorческий вечерda deb his etdim. Shul xatli zo'rladingiz. Birinchi konsertim, Alloh bersa so'nggisi bo'lmasin. Sizning muhabbatingizdan ayrilirga yozmasin. Menim prosta so'zim yo'q. Shul xatli zo'rlaganınız uchun sizga Ufalılar cheksiz zo'r rahmat. Qarashdan sezilar, ko'ngildan ko'ngilga, yurakdan yurakka, yaratma oshara, ol hislar birilar.
достар, менә шушындай көчле алкышлар, сызгырулар белән тамамланды Илнар Гилманшинның концерты. Әйтергә кирәк, баш калабыз Уфада беренче тапкыр шундый көчле концерт оештыру, ул Ходай Тәгаләкәйнең бер бәхете, Илнарның тырышлыгының нәтиҗәсе. Без инде әлбәттә киләчәктә Илнар Гилманшинга тагы да дәртләнеп матур җырлар иҗат итүен һәм инде елдан-ел аның тамашачыларының артуын, залларда әле тагын бик күп аны яраткан ихлас күңелле тамашачылар җыелуын телибез. Сер итеп кенә тапшыруы Туган тел телеканалы Роза Хәйруллина сезнең белән шушы матур фестивальләрдә сау булаша дусларым. Матур, дәртле, яхшы энергияләр телим. Кәефләрегез һәрвакыт күтәренке булсын. Пока-пока.